Аны алдым айының хайлаптына, яндарыма килһәңине құш булып хайраттына. Тала, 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 тала ике беләгем, нигә тала, нигә яна икән минең йөрәгем. Тала, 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 тала ике беләгем, нигә тала, нигә яна икән минең йөрәгем. Хагыйдыр һава тирбәлә уртаһында булһа, һауга һалган калкып сыра безгә насип яр булһа. Тала, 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 тала ике беләгем, нигә тала, нигә яна икән минең йөрәгем. Хагыйдыр һылдары һалкын тәрәнгә күрә, бердә икелдән сыкмайһың төгөлеп көйгәнгә күрә. Тала, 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 тала ике беләгем, нигә тала, нигә яна икән минең йөрәгем. Тала, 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 тала ике беләгем, нигә тала, нигә яна икән минең йөрәгем. Юбилейный яшьтәр күп йөрсеннәр, ярат яшьтәрдә бу ятен. Яшьләрмә йөрһәң, ул гел әйтә торган, мин яшь артистка. Тип, мин яңа башланым гына бит әле. Мин карт түгелмен. Шуңа яшьләрмә йөрим тип. Ана тапкыр үзенә ирония белән каравай. Әйе. Урыс әйтгәндә только позитивны ала торгайны. Бер касан да теге уйланып, нәйтеп, яхшылык, яктылык, әйе, шул нәмә. Кеше һөйләмәне, кешене теге бәхетенә үрелмәне юк. Андай булманы. Гел моны ярата торгайны кешеләр менән. Моны Россия замыштар Әсәйнең Уфала калуына зур көч нәмә бирде бит инде. Абырлы галим, академик, профессор бит инде безнең милләттән горурлыгы, безнең фәндән даны рәсәгә бына һәдәгенә берләштерде. Әлбәттә, бу феномен нимә икән? Мен яшьтән киләм, менә тормыштан әсәен шешенде турып үткән. Үләсәһенең әсәне шунда авыр тормышта яшәү, ул бүтәндә еңәргә өйрәнгән бер яктан. Икенчедән ул тормыштан шунда үзенә фәһем алган. Үзеңә генә ышану, үзеңнең көч гайрәтеңә. И менә ул иманлы ине. Дивисара укымышлы истәленең дине иманы үзенең күңелендә иде. Һәр бер нәмәгә ул мәрхәмәтле булды. Кинәт итеп йөрүмәне берәү генә эскерһеҙ, шулай бит инде. И һәр вакытта ул бына бөтен инде саралар үтә, бөтен инде һәйбәт бөтен булһа, рәхмәтләрен әйтеп, шунда утырып аят укып, үзенең белгәнчә шулай итеп кешегә ул шунда ихтирам алды. Бына бер генә бер дәйдә әйтеп битәйем. Мен дә комитеттың хуҗайыным. Ул килеп инде, якташлар беләбез бит инде килеп инде. Ул инәлеп һорамай торган. Тура карап, дөресен әйтә. Менә үзенең хәлен аңлаткач, шунда мин үземдә геофизикаларга директоры Владимир Викторович Лапсов кайтып, да общежитие бар иде. Менә шунда хәл ярдәм итәләр. Менә үзебезнең, менә минең коллегаларым шунда ярдәм итә. Ул менә байтак вакыт ана шул общежитиеда яшәне бушлай. Ул әдәрәктә гала менә этәргес булган бит. Шулай диде. Дөресен әйткәндә, Уфала берәүдә каршылап үтеклеп торбана. Мен белгән кешеләрдә. Нейдән Баймактан да менә бик яхшылап озатып та торушылар. Дөресен әйткәндә, шулай булманы. Чөнки ул үзенең көче менән килеп, урынлашып үзенең менә нәйеменнән, үзенең ихтияры менән үзе менә шундай тормыш юлында балаларын күтәреп, сакырып, шулай дип китте бит. Менә уның нәйдеге, баягы кешегә бөтә булмышы, бөтә яшәеше, ана уның гәрдарында сагалда бит инде. Ул ничек дөньяга карашы һәм алдагы үзенең бөтә гәрдарыннан аша үтте. Ул баягыса рус әйтте, огонь, вода и медные трупы, и бөтә мехнәтләрдә күреп, менә шулай итеп, ул үзе танытты бөтә дөньяга. Беда бик зур рәхмәтле бит. Зур рәхмәтлегә сынап та, был дөньяда хәтер кала, дуга, моңлы бер йөр булып, Хәбиб Разуматованың янды дөргән хагыр сазын тыңлап, тагыла моңына якын искалып әйләгез.
Yüreğine bir gün keredi karlı yağmur kimdir etti türehin yazmaşım şulaydır gitti ul aşığıp gitti ul kuşlaşmay kim gelir ülkelep dünyanı mımlatıp gitti ul aşığıp gitti ul kuşlaşmay kim gelir ülkelep dünyanı mımlatıp Beşingde kıpkıraş birleşme ilama tüdinde henglekeş yandırdın tügel tanımahın küngelin balaların ösün yaşa yaşa beğen yandırdın tügel tanımahın küngelin balaların ösün yaşa yaşa beğen Buna min yaş boğunga qarayım Raylı Bitbayevqa, öyle qarayım Raylı Bibi Sarapay'dan her yere onun yazmışı mehabetinde. Heyme, hem bana repertuarında bir de asratlı yerler yok. Hem bana onun o albümlerin alıp qaraganda hayran vayran qalahan, onun yukarı kime teşlengen. Aranjirovka, сведение hem başkaları. Ana iki albüm keşatyaxın işlegen. Bana min özüm şaqqatımla bu sınavda dünya kolemindeki Albar Amerikaga, Avrupa illerini tanılar, bana sınavda bu etnika hem milli mum. Bana bu hattın beyte hem. Sınavda Neyse şöyle mümkün hon ülken işte. Özünün tanışları bitti көп. Олар ол eşteğine bağın түгел. Eşтердің arasında bitti. Onun yerlerin көп tanışlar. Бүгінгі күндері бик көп. Машиналарда еш ишетелә. Ни өчен чөнки бұл ерләр бик мәгънәле ерләр. Бар сыйфатлы аранжировкалар, бар ябай аранжировкалар, но иң мөһиме бunda Биби Сарапайдың үзенең моңы, үзенең тавышы. Ана шул үзенең моңын тавышын тыңлаганда, ул аранжировка нинди булса да, ул барыбер выигрышный буласы. Менә инде шу аранжировкалар бик мөһим менә бу сүз. Менә инде Сара Мустафаның менә шу җырлап чыгуына бик күп нык сәбәпле кешеләр, аңа нык ярдәм итүче кешеләр беренче булды. Алар икесе безнең бүгенге көндә юклар. Без аларны саганабыз. Беренче Редига белән башлады. Байма Котны Редига атаклы баянчы. Иң моңлы җырларын аның белән җырлады, аның белән клиплар эшләделәр. Аннан инде безнең яшь буын яраткан, безнең үзебезнең апаебыз күп яраткан Илшат Яхин. Ул инде атаклы композитор да, атаклы музыкант, атаклы аранжировщик. Аңа инде бүтән аранжировкаларны Илшат Яхин ясады, баяннарны, бүтән нәрсәләрне. Менә ул шул кадәр ярдәм итте аңа. Шушы күтәрелүдә кырында бит музыкант булырга тиеш. Ярчы кырында, музыкант кырында ярчы булырга тиеш. Менә аларга рәхмәт. Без инде Биби Сара Мустафаны исеменнән әйтәбез, аларга рәхмәт. Алар ишешедә юклар. Бик сагынабыз аларны. Ишешендә. Эдәге тагы Биби Сарапай Азаматованың бер йөрәктән алай кулда бу хәркә күп. Шул тикрән зарлы тавыш белән шундый агышлы йөрәкләрне өдергес бер йыр. Ooh.
Альбинам öfelege turmuşsun isik başlandı onun. Kayda eşley başlandı. Hil şunda kusip bildiğine. Hil bir kayda yine. 2004 yılda әсей 2003 жылда Республиканский центр народного творчества шунда эшлей башланы. Директор орынбасары анда Айдар Хизбулчман бергә шунда эшлей башланы. 2004 ел 6 февраль улымда килдем. 1 март үзем килдем Уфага. Әсей мине әйдә кил мында яшәргә кирәк, мында неме тормышты дәвам итәргә кирәк дип сакыртып алды инде. Шуннан 7 апрель шул елда мин Уфаның татар гимназиясында директор орынбасары булып эшләй башладым. Хәзер дә шунда эшләйм. Hıl meysi barı bıraktı. Bayma kıda Tatar gimnaziyanda. Ну, ағала әсейдің племенник деп айтайын неме Азамат Хакимович Давлет Кельдин әйе шул ярдәм итеп ебәрде. Сентябрь Бектимирович анда начальник гунойны шунда ебәрде. Килгәнем неме Сентябрь Бектимировичка ул инде яңа гына миннән Армиля Мингаләйне салып китте. Аның урынбасары юк. Шунда барам эшкә тимәдем. Юк барам. Тинеле шул көндә мин барып урыныштым. Икенче көн уже эшкә сыктым. Шулай гына. Нинди фәндән укыталар? Географияны. Эльвира нисек? Эльвира һәйбәт. Аның улы бар 4 класста укый. Башкорт гимназиясында 20 Арслан. Bana bara bildiğinde yeğeni, tane ben atlı tefege, yeğeni simbit, bana hedin olur simbit, bana bu Mikhal'de. Allah'a şükür, oğluma 29 yaş. Ол Роснефтехим деген организация эшләй, начальник коммерческого отдела. Bunu dostlar hedin araştıran kişiler bilirmi? Hed Bibisar Azmatovanың туғандары якын кешеләр икән. Безнең коллегалар, минең коллегаларым татарлар. Алар biz шул коллегаларым әсейдің творчествоны яраталар. Әсейдің йырларын тыңлайлар. В воскресенье буга анда быйстала передача бара бит инде. Буган бүләгем әсей йырлага аны обязательно төшерәләр, миңа ебәрәләр, карайбыз, нитәбез дип, ну, тыңлайлар әсәйемде. Мин горурланам инде әсәйем шунда булганына, мин аның кызы булганына горурланам. Бuna şahsen men özüm de bir tapkır Bibisar apayдың даусын естім Нур татар театрында. Онда бит хатларына теге дисктар битинде һәм халык тора сиратта. Меңа кирәк татар кешеләр әйтләр бит. Безгә билен Бибисарны аптырайм. Исемләр сейренә кызык кына битендәме һәм каран башка сейрләр битендә. Һәм мына тавыш. Унан урыстар әйтләр битендә бана ул һәдән башкортын Сезари Эвораһа. Бар бит шундай büyük yerse, Bibisar apayga akşagan, keyfetli менен de, tavuşunun koyulduğu madem ikeyle ağır yazmış kişilerden bedinde. Hem bana Kreol tilinde erlay, hem elekim bana şu tüküm onlardan muğdara avazdaş. Sınıfta bu tavuş bedinde bir taraf kaldırmay. Eklerik bana yerli yende kuyaşı bayımay. Halk yerse Bibisar Azamatova yüreğinde bol hayratkan, kumulinde handuğas men sirleşip, muğ yural kaderse. Dağla berger. Bägirem tütken yadığımmak, yanlarına tizden kaytırmam. Tedretibindeki muyılı bulup, tam aldığını seske atırmam. Işınmayınca kutavuşuna, yaşımızı kurap yurama. Bizim ömür yanı başlanganısa, irteli arka karama. Sekrelerge sıkan tınla irken, tam atığın şişme tavışın. Bildi yarın buğur ağışın, yüreğimden nadılı